17 апрель көні Татарстан Республикасының Дәулет Советында Кукмараға шәһәр статусы бирәләр. Хәзер Татарстанда 23 түгел, ә 24 шәһәр. Бу проектның инициаторлары кем? Бу проект кемгә кирәк? Һәм инде Кукмараға туристлар киләләр икән, алар кайда бара алачаклар турында без хәзер сезгә күрсәтербез. Государственный совет, да, Кукмара шахарына шахар статусы берілді. Шахар статусы берілді, хам енді сұрау шындай, бұл процесс қойшан башланды, нәрсе әтәр, бұл процесс борыққа кесін үшін мәнсіз. Кукмара маршы поселы қараскөй тип ойды, қазір шахар статусы берілгеш, нәрсе үшін ол сізге, не керек еді? 20 ноябрьда біздің поселықта референдум өтті, анда 60%-тан артык кеше катнашты поселокта яшәүчеләр, 80%-тан артыгы инде риза дип томга куйдылар. Бу безгә ни кирәге дисәк, безнең Кукмараның инде Кукмара үсе, командагын йортлар төле, ул белән республика, федераль программалары белән күп кенә эшләр эшләнә, ул юл төзүләр, тротуарлар, парклар. Инде Кукмараның тулы хакы бар шәһәр булырга дип әйтәсем килә. Инде моны халыктагы менә әйткәнемчә референдумда үзе ризалык белдерде. Бу безгә нәрсә бирә дип әйтсәк, безнең менә Кукмарада югары белемле, сыйфатлы кадрлар үзебездә калдыру өчен, балалар безнең менә институтларда укып кайткач Кукмарага кайтсын өчен хәзер инде яшьләрнең күбесенең яшьчеләре килә шәһәрдә. Менә шул мөмкинчелекләр өчен инде иң кирәкле, иң тагыдагын зур этәргеч бирер дип уйлыйбыз инвестицияларга. Кукмарада без инде 2015 елда промпарк эшли башлаган идек Кукмара дип. Мәскәүдә без Министерство экономического развития бу программаны яклап 307 миллион сум финансирование алдык. Монда безнең газ кергән, су кергән, ут кергән, бөтен территориясыдагы инде эшләнгән шулай ук коммунальный сетьләр тартылган площадка булачак, асфальтта кергән. Монда безнең 19-дан артык без предприятие, оешмалар булдырырга планлаштырабыз. Инде бүгенге көндә 3 предприятие безнең анда салына башлады, оешма. Металл посуда 2 завод сала башлады, шулай ук мол комбинат менә салына башла. Шушы көннәрдә салына башлый проектлар эшләнә бетелде. Анда земельне эшләре башлап җибәрделәр. Инде менә шушы площадкаларга инвесторлар кайтырга җәлеп итәргә безгә зур гына этергеч бирер дип ышанабыз. Кукмара шәһәренә сез инде турист буларак киләсез икән, сез иң беренче чиратта Кукмараның тарихын белергә тиешсез. Ә тарихны бары тик музей аша гына белеп була. Шуңа күрә без бүген Туған Түбәкне өйрәнү музейында кунакта. Ә анда нәрсә барын без хәзер белербез. 1741 елны Кукмара төзелә башлый дип шушы вакыттан без саныйбыз. Кукмараның үзенең җирләре булмый аның. Алар другой Кукмар, Туеш дип атала ул хәзер авыл. Шул авылдагы байрак кешеләрдән җирне арендага алып завод төзеп башлыйлар. Һәм 1743 елны инде беренче бакыр куеп чыгаралар. Хөнәрчелеккә кире кайтсак, шушы заводта үзенең эшчеләрен, бу байлар өйрәтәләр яшьләрне төрле хөнәргә. Монда инде безнең пешерүче дә була, монда итекче дә була, монда бакыр казучылар да була, монда тегермәч тә кирәк, монда утын кисүче дә кирәк. Бөтен-бөтен хөнәр, шулай ук тегүчесе дә кирәк. Завод-саба ясаучысы да кирәк. Ни өчен Кукмаралар хөнәрле дисәк, без шушы бакыр заводына бик рәхмәтле. Бакыр заводы 1851 елны яна, шуннан соң ул бүтән инде торгызылмый, аннан соң ул халык, эшкә өйрәнгән халык әллә кая таралмый. Дөрес 500 гаиләне заталар, иштирәк заводына җибәрәләр.
Шайтан заводына жиберәләр, Екатеринбургка менә шу 500 гаиләне бүлеп, калганнары шушында калып, көн күрәләр. Қазанда, Балташта, Китайда, Америкада сіз қайда ғана болсаңыз да, Кукмара сауыт-сабасын ұшырата аласыз. Сіз енді ойлайсыздар, кәстүрүл ясау ол темірге шүкіш білен соқтың, мұна сеңа кәстүрүл деп. Сіз ялғышасыз, дусларым, шүнке сауыт-саба ясау ол айырым бір сәңғәт. Әгер дәйінде сіз Кукмараға келген турист екен, ең бірінші шыратта мен сізге Кукмараға кірерге тәқдим итем. Біздің Кукмара сауыт-сабалары заводының томырлары бик тирендин. Ол инде 18-нчи гасырдан бирле келе. Эле бул биздин медиплавильный завод деп аталган. Анда тоже 700-ден артык киши эшлеген. 4 пеш болгон, бокыр койгондор. Биздин Кукмаранын тоолорун көргөнүңүз бар, инде бик бийик тоолор. Шул тоолорда рудниктер болгон. Анда бокыр топкондор, шул бокырны переплавить этип, шундан савыт-саба жасагандар. Эйе. Биздин томырлар шундан тирентин. Но Пугачёв восстанилар вакытында инде бик каты болган ушлар болган. Ошол вакытлардан заводдун күчү биткен, нара бокыр тоже запаслары кимиген. Шундан соң ул заводдор ябылганнар. Менә биздин завод аннары тагын 1936 елларда инде тоже тагын эшли башлаган. Ул вакытларда инде нилер бокыр нәсе дип ята? Тазиклар инде, деме? Бокыр, әйе, бокыр. Тазиклар булса. Әйе, шулар эшли башлаганнар әкрен генә әйме. Теге әле бит инде отлар булган. Иң беренче йөрү транспортта шул отларга теген эшләр ясаганнар. Менә шуннан бирле тагын ул завод эшләп киткән. Ул завод ул вакытта атни, нәсе дип аталган әле тимерче артель, тимерче дип аталган булган. Менә шул вакыттардан аннары инде 1950-нчи елда уже завод уже как савыт-сабалар жетиштире башлаган. Ул вакытта инде шул алюминий куя башлаганнар. Менә шундан бирле кирин-кирин генә башта булган тобалар, менә бу простой тобалар инде безнең самый знаменитый Кукмара, Кукмара тобалары. Менә шушыннан башланган инде безнең. Әйе. Бүгенге көндә 900-гә якын кеше эшли заводта. Средняя зарплата біздің 29 мың. Бүгінгі күнде біз бүтін федеральный округларға сатабыз Россия бойынша. Шетелге бик көп сатабыз. Біздің бүгінгі күнде 16% доли шетелге кетті. Шетелдің ең көп долисы біздің Қазақстанға сатабыз. Біздің шетелде Германия, Америкада бар, Канадаға да сатабыз. Міне қарап Чехия біздің посуды білен қызықсынды. Біздің Израиль, біздің бүгінгі күнде Китай әйбет күні посудың ола. Тағын Молдова, қырғызлар, Әзірбейжанлар. Оборот зор. Оборот зор біздің, әйе. Біз НДС где-то 150 миллион оборот сотамыз. Елға ма? Ойға. А, ойға 150. Әгәр дә урысларда лабутена икән, Кукмара дигәчтә иң беренче чиратта аларның фирменный шитекләре, итекләре башка килә. 150 еллык тарих эчендә бу юнәлеш томырыннан үзгәрде, чөнки карагыз, монда үкшәлесе дә бар. Җунлысы да бар, кызылы да, карасы да бар. Хәм инде сез яңа менә Кукмара шәһәренә килгән турист икән, сезнең җаныгыз нинди тели, шундый шитек бар сезгә. Кукмарага хәзер шәһәр статусы бирделәр. Һәм инде сездән ала берса туристлар да киләчәк Кукмара шәһәренә. Һәм инде алар сезнең фабрикага, сезнең кабинетка кергәч, сез аларга нәрсә күрсәтәчәк сезнең беренче чиратта? Сөйләп китә алмассызмы икән? В первую очередь мы им покажем экскурсию по комбинату, по цехам проведемся. Основное производство, валеное производство, войлочное производство, швейное производство покажем. И самое любимое, это у них магазин пройдут, и есть еще при комбинате кафе у нас хорошее, кафе. Вот маршрут такой составляет. Вот. Кукмара итекләре инде алар бүтән Татарстанга да данлыклы. Да. Кукмара итекләре турында бераз сөйләп китмәссезме икән? Ну, кукмарские валенки мы уж изготавливаем 150 лет. Мы их, как сказать, вышиваем, отделку делаем, мех. Любят
разные с подошвой маленькие. Ну и в последнее время сейчас у нас нарастает объем продаж вот именно по швейным производствам. Ну, самые последние модели это новинки наши кеды, кроссовки, уги очень популярностью пользуются, сапоги, берцы, национальные, тапочки, национальные сапоги Регины у нас завоевали как туристический сувенир. Туристический сувенир, вот по Татарстану прошли мы по конкурсу. Хазир сиздин шахар статусы. Шахар статусы. И как вы считаете, как это отразится на вас, на вашем комбинате, на жизни города? Мы думаем, что это очень хорошо отразится, потому что прибавится количество туристов, это для нас тоже плюс. И поселок преображается. А на вас как это отразится? На нас тоже хорошо отразится. А если налоги поднимут, допустим? Мы надеемся, что не поднимут. Ну, а какие планы на рост у вас? Еще цех построите? Где-нибудь купите что-то? Какие-нибудь инновации, может, будут? У нас дальше в планах имеется, как сказать, более новые модели усовершенствовать, чтобы пользовались большей популярностью. Вот то, что требует народ, люди. Да. Ну, следовать моде, можно сказать.